Türkiye башкаласы Анкарада 14 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 30 декабрь сәйшәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц эшлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшырылды. Тапшырубызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. БМО Филистин кочакларына ярдәм һәм эшләрен оештыру агентлыгы гомум комиссары Филиппе Лазарани Газада ким дигәндә 235 мең филистиннең Израильнең геноцидчы сугышы, күмәк рәвештә күчертү һәм граждан аскырманың җимерелү аркасында кеше факторына, кеше кулы белән ясалган кыш кризисыннан тәэсирләнүен әйтте. Төбәктә 10-17 декабрь көннәре арасында көчле яңгырлар һәм җил аркасында 17 бина җимерелгән, 42 меңдән күбрәк шатырга һәм сыйныр урынга зыян китерелгән. Давыллар табигый афәтләр булса да, Лазарани буларның җимергеч йогынтысының узакка сузылган бәрелешләр, чекләүләр һәм сугыш китергән яшәү шартлары нәтиҗәсе булуын белдерде. АКШ башы Дональд Трамп Хамас Газа килешү кысаларында тиз рәвештә курасызланмаган чакта авыр бәя түләячәк дип кисәтте һәм Израильнең йөкләмәләрен үтәвен искәртеп узды. Мар-a-Лагода Беньямин Нетаньяху белән бергә чыгыш ясаучы Трамп Израильнең кырыс тотышын хуплап алгарыш өчен курасызлануның шарт булуын белдерде. Утны туның икенче этабына тиз арада күчү мәсьәләсендә өметен җиткерүче Трамп Газаны тургызу һәм Төркияне дә кертеп, төбәк куркынычсызлыгы вариантларын тикшергәндә, яу астындагы Йорданның көнбатыш үзәнлеге мәсьәләсендә АКШ белән Израиль арасында дәвам итүче аермаларны таныды. АКШ башы Дональд Трамп Иранга да тукталып узып, июнь аендагы һөҗүмнән соң Иран үзенең атом тыш программасын кабат тургыза икән, АКШ Иранга каршы тиз арада яңа һөҗүмнәр башлачак дип янады. Трамп Иранның кабат көчле булырга тырышуын ишетәм. Әгәр шулай булса, без аларны туктатырга тиеш. Без аларга көчле һөҗүм итәрбез дип әйтте. Трамп шулай ук сөйләшүләргә ачык булган килешүнең күпкә акыллырак булачагын белдерде. Белүгәчә, җәен аларга соңгы тапкыр зур һөҗүм ясаганчы ук килешү төзи алырлар иде диде. Әмма Иранда исә сәүдәгәрләр һәм һөнәрчеләр, кибет хуҗалары реал кыйммәтенең доллардан рекорд дәрәҗәдә төшүеннән соң протестларын дәвам иткән булса, бу вазгыять Тәһранда бик күп эш урынының ябылуына сәбәп булды. Урам җыеннары күбрәк шәһәр үзәгендә һәм зур базар тирәсендә уза, шаһитлар тыгыз иминлек чараларының күрелүен, ләкин полициянең төнтү үткәрмәвен белдерде. Валюта курсының кискен төшүе инфляцияның артуына китерде, азык-төлек һәм сәламәтлек саклау чыгымнарын арттырды. Салымнарның артуы, яңа санкциялар һәм төбәк тарткалашулары, конфликтлары турындагы конфликтларына бәйле бурчулар исә икътисади бурчуларны тагын да көчәйтә. Русия Украинаның Илбашы Владимир Путин резиденциясына һөҗүм омтылышын ясауын алга сөреп, җавап кайтарачаклары турында кисәтте. Киев бу раслауны катгый рәвештә кире какты. Дәүләт медиасына күрә, Тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Мария Захарова моның нәтиҗәләре булачагын белдерде. Украина илбашы Володимир Зеленский бу гаепләүне кире какты. Аны тынычлык сөйләшүләрен бозу һәм киеренкелекне аклау өчен уйлап чыгарылган ялган дип атады. Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров алга сөрелгән вакыйганы дәүләт террорчылыгы дип бәяләп,
Rusiyaның nişan alınacak demeklerin köptenden bilgilewin bildirdi. Türkiye'nin özü işlep çıkargan reaktiv künnügü hem jеңil hücum uçkışı Hürjet, İspanya bilen 3 milyar dollardan artık beyege eksport kelişүүne kol koyup, ilning soqlanuu sanagatı için buruluş noktası buldu. İspanya'nın integralleştirilgen oldungu uçuş iratu sistemasi programmasi kısalarında söylengen Hürjet, Türk aviasiya hem galam sanagatı aksionerlik jamgiyati TUSAŞ tarafından Airbus bilen birge işlep çıkarılacak. Uçkışna topşu barışı 2028 yılının ahırında başlanıp 2036 yılga kadar devam ederge tiyiş. Resmiler gelişu Türkiye'nin NATO içinde ışanışlı, yukarı teknolojiyalı soqlanma eksportörü bularak üse bargan rolin rosli dip bildirdiler. Türk Tili Cemiyeti 2025 yılının sözü etip sonunu vicdanını soyladı. Türk Tili Cemiyeti məlumatlarına qaraganda kişinin öz gamellerin beylewine hem ahlaki kıymetler turunda uylanuuna ötergiş birüşçe his olarak belgilengen vicdan sözü sonunu şurada yona tismir başka ölçem aldı. Uyuşma bildirüünde bulaydı. Kişiler köp uçraqda şın tırmışta jovaplılık olmagan yoki olurga tilenmegen meselelerde sosyal çetellerde bir ortaklaşu yoki uşatu layık bilen vicdanını tınışlandırı. Bu hal şahsi sezgirlikni passivlaştırıp vicdanını bormak bilen bosla turgan bir gamelge evrildir. Cemiyet internet kullanıcılarından ışatular, layıklar, ortaklaşular hem fikir bildirüler, şerhnemeler aşa öz kişilik burçların ötegen kibik hissetülerin hem şefkat bilen insaflık hislerin simbolik görünüş bilen şeklevlerin bildirdi. Bildirüde şulay yok. Şunun için sonlu vicdan düşüncesi zamanımızda vicdanның sonlu muhitte olgan bu yana köp uçraqda aldavşan funksiyasını anlatuşu kirekli düşünce olarak dilimizde öz orunun olurga tiyiş dip aytildi. Türk Tili Cemiyeti məlumatlarına göre sonlu vicdan kişilerde konkret çimbarlık olduğunda konkret anlık şişirişler tavudan şitleştirip meselelerinin kengeyüne hem direneyüne sebep bular. Türkiye Medeniyet hem Turizm Ministri Mehmet Nuri Ersoy düşenbe günü sosyal çeetler X'te sağan bildirinde bu sözün yakınca 300 bin kişinin tavuş biruğu neticesinde söylendiğini aytdı. Sonda vicdan, şahsi hem içtimai sezgiliklerimizni çağıldırışı kuvvetli düşünce olarak algıplanga çığı dedi ol. Muhtaram tanışarsız Türkiye Ovazı dolkunlarında sanki haberler tanıdığız. Tatarstan haberleri. Muhtaram tanışar, Tatarstanda hem Türkiye Tatar dünyasında bulğuzgan vakiqalara bağışlangan tavşu tizbemizning 2025 yılının soңғы şarılışında Tatar Türk dünyasının tanılgan galimesi, şairi Şulpan Zarif Çetin bilen әңгәмә тәкъдим итәбез. Исәнмесез, Сәгыйд. Исәнмесез. Эфирда яңадан сезнең белән күрешүгә мин бик шат. Şulpan ханым, узып баручы 2025 ел сезнең өчен фәнни җыеннарга, сәяхәтләргә бик бай булды. Кайсы илләрдә булдыгыз? Нинди халыкара чараларда катнаштыгыз? Сәфәрләрегез, очрашуларыгыз турында мәгълүмат биреп узаласызмы? Әйе, 2025 ел минем өчен бик уңышлы ел булды. Моннан алдагы еллардан бәлки бик зур айырма булмагандыр да. Чөнки соңгы 4-5 елда ифрат күп эшләнде. Шактый уңышларга ирешелде, Аллага шөкер. Әлбәттә, узып баручы ел барыннан да бигрәк минем өчен сәяхәтләр белән күңелле иде. Гомумән сәяхәтләрдән илһам алып, канатланып кайтам. 2 ай өйдә калсам, мине юллар чакыра башлый. Мәрхүмәтем шулай сәяхәт итәргә ярата иде. Миңа да күчкән. Шулай ук мин улымны да күңелеңне, эчке дөньяңны сәяхәтләр белән байыт улым дип үстердем. Бик яратабыз чит илләр, чит милләтләр, чит мәдәниятләр танып йөрергә. Минемчә, бу бик әһәмиятле. Һәм гомумән бөтен кешеләр эчендә һәм галимә буларак та зур әһәмияткә ия.
Дөньяны күреп йөрү. Төркиянең, әлбәттә, галимнәргә яшел паспорт белән 160 өлкәгә визасыз бару мөмкинлеге бирү өчен дә мин аерым рәхмәтле. Соңгы 2 елда күп кенә Европа өлкәләрен гизергә насыйп булды. Эш буенча да, сәяхәт буларак та, гаилә белән дә. Италия белән башланган сәяхәтләребез Швейцария, Германия, Австрия, Венгрия, Словакия, Чехия, Франция белән дәвам итте. Фатих Кәриминең Мөхәммәд Шакир Рәмиев белән бергә Европага баруы турында Авропа сәяхәтнамәләрендә язып калдырган мәгълүматлар буенча Римда, Парижда чыгышлар ясаган идем үткән елны. Швейцариянең баш каласы Бернда Тукай иҗаты буенча чыгыш ясадым. Быел инде Куба утравында татар шагыйрьләрен, татар әдәбиятын танытырга насыйп булды. Бәлки дә бу илләрдә татарларны таныткан беренче татар галимәсе булмадым микән дип тә уйлап куям, горурланып куям. Аллага мең шөкер, насыйп булды. Быелгы сәяхәтләребезгә Швеция, Дания, Люксембург, Бельгия кебек өлкәләрдә өстәлде. Әле Казакъстанга да минем барганым юк ие. Быелга хәтлек Төркистанга бардым менә, Үзбәкстанга барганым бар ие. Шулай ук конференция өчен. Ләкин Үзбәкстанда нак Азербайҗан кебек, Казакъстан кебек күпме барсаң да гел барасы гына килеп тора торган үз илләребез кебек якын илләр. Быел да күп кенә халыкара конференцияларга катнаштым. Кубада, Үзбәкстанда, Казакъстанда, Германиядә чыгышлар ясап кайттым. Сез нинди темага чыгыш ясадыгыз? Чакыру килгәч, кызыклы темалар сайларга тырышам әлбәттә. Темаларым күбрәк татар әдәбияты, татар фольклоры белән бәйле. Татар язучыларын, татар шагыйрьләрен, татар культурасын төрле илләрдә, төрле кыйтгаларда, хәтта утрауларда танытуны үземә максат итеп куйдым. Мәсәлән, гыйнварда Кубаның баш каласы Гаванада үткән халыкара конференцияда Сибгат Хәким иҗатында ватан, туган ил төшенчәсе темасына чыгыш ясадым. Нигә Сибгат Хәким? Чөнки Сибгат Хәким минем өчен ул минем туган җирем, ул Арча, ул ватан төшенчәсе. Мин бу шагыйрьне якташым буларак кабул итәм. Әлбәттә инде Әтнә күптәннән аерым бер район булып бүленеп чыкты, ләкин шулай да Сибгат Хәким ул безнеке, Арчаныкы дип кабул итәм. 4 ел инде Казанга, Арчага кайта алганым юк. Туган илдән еракта, һәм әлбәттә инде туган ил хәтлек якын булган Төркиядән дә еракка китәсе булгач, Атлантик океан аша Кубага очасы булгач, нигәдер Арчаны да танытасым килде. Арчаның талантлы шәхесләрен, шагыйрьләрен. Сибгат Хәким бит инде ул безнең классик шагыйребез хәзер. Һәм шунысы да кызык, аның иҗаты буенча әзерләнә башлагач, нигезләрен биек итеп сала яңа Куба, яңа Вьетнам дигән шигъри юлларын укыдым. Һәм чынлап та дөрес юлда булганымны аңладым. Ул бәлки шигыренә Куба дәүләтен керткәндә уйлый да алмагандыр. Бер көн киләчәк һәм Арчадан чыккан бер шагыйрә, галимә Кубага хәтлек китеп, аның шигырьләрен, аның иҗатын танытачак дип. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Чынлап та шундый мөмкинлек бирелде. Миңа аны Кубада да шушы шигъри юллары белән дә таныту насыйп булды. Гомумән, мин Сибгат Хәкимнең иҗатын бик яратам. Бигрәк тә менә туган ил, туган җир төшенчәсе. Безнең балачактан арыш кырлары күреп үскән, безнең йолалар, миләшләр, ий алдындагы, ий түрендәге, сөтле чәйләр, бигрәк тә «И язмыш дигән шигырен Төркиягә килгәч тә яңадан күңелемә уеп куйган идем. Хәтта ул шигырьне төркчәгә дә тәрҗемә иткән идем. Быел бергә университетта Казанда укыган сыйныфташым Галия Мингазова төркчәгә тәрҗемә иткән ул шигырьне Сибгат Хәким белән бәйле конкурста Әтнәдә чыгышта ясаган иде. Гомумән әйткәндә, Куба ул минем яшьлек елларымнан бирле зур хыялым иде. Кубага бару, Че Гевара, Фидель Кастро җиргән җирләрдә җиреп кайту. Чөнки яшьлегем Че Гевара, Фидель Кастро кебек максатчан шәхесләргә сыкланып үтте. Үзем эшләгән Кавказ университетындагы бүлмәмдә дә икесенең дә рәсеме әле дә стенада иң түрдә Тукай белән Ататürk белән бер рәттән эленеп торалар. Май айында исә Үзбәкстанның Бохара шәһәрендә уздырылган халыкара конференция төрки халыкларның теле, әдәбияты һәм мәдәниятендә саулык белән бәйле иде.
Анда инде чыгыш ясау өчен шулай ук якташым, яраткан язучым Мөхәммәт Мәгъдиевнең "Тырналар төшкән җирдә" повестендә халык медицинасы, үләм белән дәвалау, фитотерапия дигән теманы сайладым. Казакъстанның Төркистан шәһәрендә октябрьдә конференция булды. Әхмәт Ясәви рухының хозурында үткәрелде. Тюркология белән бәйле иде шулай ук. Анда татар халкының монча керү гадәтенең Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы чорындан килгән тарихы һәм тәртибе белән бәйле чыгыш ясадым. Монча керү гадәте ул безнең халкыбызның иң мәгънәле, көнебездә дә дәвам иткән иң күркәм гадәтләреннән берсе. Казакларда, кыргызларда, төркләрдә, Азәрбайҗан һәм гомумән башка төрки халыкларда бездәге авыл мунчалары булмаган. Шуңа күрә дә бу җәмгыятьләрдән катнашучылар чыгышымны бик яратып, кызыксынып тыңладылар. Германиянең Кёльн шәһәрендә оештырылган халыкара конференцияга килгәндә, әле яңа 2 атна элек кенә уздырылды. Аны Юнус Әмрә институты оештырды. Ул конференцияга шәхсән 2021 елда Ататürk Мәдәният мәркәзенең зур проектына катнашып, төрек галиме Мустафа Татчының Юнус Әмрәне таныткан монографиясын һәм Юнус Әмрәнең зур күләмле 8 шигырен русчага тәрҗемә итүем буенча чыгыш ясадым. Бу монография һәм Юнус Әмрәнең 8 шигыре алман, гарәп, Кытай, фарсы, француз, инглиз, япон, босни һәм рус телләренә тәрҗемә ителде. Рус теленә тәрҗемә миңа тапшырылган иде. Шагыйрә буларак, бигрәк тә Юнус Әмрәнең шигырьләрен кафияле итеп русчага тәрҗемә итүем белән горурланам. Чөнки ул тәрҗемәләр чынлап та югары бәяләнде. Халыкара конференциялар белән бер рәттән быел Төркиядә дә, Анкарада һәм үзем яшәгән, эшләгән шәһәрем Карста үткән конференцияларга да 4 мәкалә белән катнаштым. Анкарада узган халыкара конференцияга татар халкының армиягә бару йоласын һәм бу йола белән бәйле ышануларны таныттым. Октябрь айында исә үземдә яшәгән һәм эшләгән Карс шәһәрендә Кавказ университетының Чырдаш төрки телләр бүлемендә Азәрбайҗан теле һәм әдәбияты кафедрасының оештырылуына 20 ел тулуга, Карабахтагы җиңүгә 5 ел тулуга багышланган халыкара конференция булып узды. Ул конференцияга шулай ук 2 чыгыш белән катнаштым. Татар әдәбият белемендә низами иҗатын тикшергән хезмәтләр буенча иде. Икенче чыгышымны янә Мөхәммәт Мәгъдиевнең әйтеп үткән "Тырналар төшкән җирдә" әсәрендә армиягә озату йоласы буенча әзерләдем. Безнең кафедра белән Азәрбайҗан дәүләте уртак үткәргән тагын бер конференция, ул да декабрьдә бу көннәрдә узды. Ул конференцияга да татар халкының онытылмаган йоласы җиләк җыю дигән тема белән катнаштым. Шулай ук халыкара китапларда бүлекләр дә язылды. Мәсәлән, Мөхәммәт Мәгъдиевнең тормышын һәм иҗатын, Галимҗан Ибраһимовның "Татар хатын ниләр күрми" әсәрендә татар патриархаль гаилә тәртибен таныту кебек. Бөтен төрки дөньяда яратып укылган Кардәш каләмнәр журналында гаилә якыныбыз Субаш ата авылында балалар йортында тәрбияләнгән һәм әтиемнең һәм әниемнең укучысы булган бик үзенчәлекле шагыйрь һәм шәхес Рәниф Абый Шариповның юбилеена карата язылган җыйнак кына мәкаләмдә чыкты. Шулай ук быел Евразия Язучылар берлегенең яңа рәисе Мөхтәрәм Офык Тузман һәм безнең Татарстан Язучылар берлеге рәисе хөрмәтле Ркаил абый Зәйдулла белән бергәләп уңышлы гына эшләр башкардык. Ркаил абый Офык Тузман тәкъдиме буенча чырдаш татар шагыйрь һәм язучыларының кыска һәм мәгънәле әсәрләрен сайлап җибәрде. Мин дә аларны төрек теленә тәрҗемә иттем. Шулай итеп, күп кенә язучыларыбызның әсәрләре төрки дөньяга төрек телендә танытылды. Һәм инде иң әһәмиятлесе татар әдәбияты белән бәйле уңышларымның иң зурысы ул быел Татарстан Язучылар берлеге рәисе Ркаил абый Зәйдулла тәкъдиме белән Мөхәммәт Мәгъдиевнең "Тырналар төшкән җирдә" дигән повестен төрек теленә тәрҗемә итүем булды. Бу әсәр август айында Евразия Язучылар берлеге рәисе Офык Тузман тырышлыгы белән Анкарада Бәңгү нәшриятында басылып чыкты. Китапның редакторы Мугла университетында укыткан чырдан студенткам, инде хәзер үзе дә галимә, Афьон университетында Төркиядә төрек укучыларына татар теле һәм әдәбияты укытучы Гөлшах Йылмаз булуы да
Минем өчен аерым бер горурлык. Төркиядә иземнән килүче татарларны, татар әдәбиятын танытучы укучыларым булу сөендерә әлбәттә. Бу чараларда татар галимнәре, Татарстан вәкилләре дә катнаштымы? Соңгы 1-2 ел эчендә гыйльми җыелышларда, конференцияларда Россиядән килүче, Татарстаннан килүче галимнәр азайды. Кызганыч. Сезнең үзегезнең быелгы эшчәнлегегезгә дә кыскача нәтиҗә ясасак канәгать калдыгызмы? Бу очрашулар, сәяхәтләр сездә нинди тәэсирләр калдырды? Анкарада китапны тәкъдим итү һәм имза көне дә булды бит әле. Быел күргән илләрдән, быел эшләгән эшләрдән бик канәгать калдым, Аллага шөкер. Октябрь аенда Анкарада Халыкара китап ярминкәсе атнасында Евразия Язучылар берлеге рәисе Офык Тузбан тәкъдиме белән Бәңгү нәшриятында чыккан гыйльми һәм тәрҗемә китапларымны, бигрәк тә соңгы тәрҗемә иткән китапны, Мөхәммәд Мәгъдиевнең Тырналар төшкән җирдә әсәрен имзалау көне оештырылды. Анкарада яшәүче татарлар һәм азәрбайҗанлы дусларым килгән иде. Бик мәгънәле, күңелле чара булды минем өчен. Офык Тузманга да аерым рәхмәтләремне белдерәм. Кардәш каләмнәр журналының берничә санында шулай ук төрекчә язган шигырьләрем дә чыкты. Татарстанда һәм Төркиядә яшәүче бөтен милләттәшләремне якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме белән котлыйм. Яңа ел чуктан-чук уңышлар алып килсен, саулыгыбыз нык булсын, зиһнебез ачык булсын, күңелебез нечкә булсын, илләр имин булсын. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиядә яшәп иҗат итүче шагыйрә, тәрҗемәче, филология фәннәре докторы, Төркиянең Карс шәһәрендәге Кавказ университеты профессоры Чулпан Зариф Чейтин белән әңгәмә тыңладыгыз. Төркия авасы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнге чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килогерц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбыздан кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша вот Вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.